Безнең инде барыбызга да таныш гыйбарә бар. 20 яшьлек язучысы булмаган әдәбиятның киләчәге юк дигән. Әдәбиятның киләчәге булсын өчен анда яшьләр булырга тиеш, яшьләр килергә тиеш. Шул вакытта гына без инде киләчәккә өмет белән карый алабыз. Һәм инде язучылар берлегенең яшьләргә игътибар итүе ул әлбәттә табигый. Менә бу яшьләрне безнең барыбер дә берләштереп, Союзга язучылар берлегенә якынайтасыбыз килә. Кайчандыр Каюм Нәсри әйткән, үрдәк баласын суга җибәрсәң yüзеп китә бит. Татар теле мөхитендә үскән балаларга да татар телен укытырга кирәкме дип. Кирәк әлбәттә. Менә безнең әдәбият бүген татар телендә әдәбиятны да үрдәк балалары түгел инде. Безгә аларны яңадан өйрәнергә кирәк. Югалтып барабыз. Бу сер түгел. Яңадан өйрәтергә кирәк. Шуңа күрә без әдәбият, татар әдәбияты белән кызыксынган һәр бала өчен көрәшергә тиеш. Шундый чаралар оештыру ул беренче чиратта яшь буынга ярдәм итә. Нинди дә булса әсәр язганда, гомумән шушы юлдан барганда яшьләргә киңәш кирәк. Һәм менә дөрес юл күрсәтер кешеләр булуы бик сөендерә бүгенге көндә. Киләчәктә менә тагын да кыюрак атларга, шушы өлкәне тулырак күз алуларга һәм кыюрак булырга ярдәм итер дип уйлыйм.